Хадимә Мәхмүтқызы Валиева 90 яшьлек юбилей көнендә күп котлаулар кабул итте. Район совет аппараты җитәкчесе Ринат Гарипов юбилейга ил башлыгының котлау хатын тапшырды һәм иңенә шел салды. Район яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Япаров авыл җирлеге башлыгы Дамир Михашевның да котлауларын кабул итте юбилейр. Хөрмәтле Хадимә Мәхмүтқызы ди. Сезне чын йөрәгемнән шушы олы юбилеегыз белән тәбрик итәм. Сез олы тормыш юлын үтеп, барлык авырлыкларны җиңеп, бүгенге моторлыкны тудырган шәхесләрнең берсе ди. Сез безнең горурлыгыбыз, илебезнең шатлыгы, куанышы. Сез һәрвакыт дөреслеккә ышанып яшәдегез ди. Сезгә ныклы сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, барлык изге теләкләр дип үзенең сәламын җибәргән сезгә. Бөек Ватан сугышы башланганда аңа нибары 11 яшь була. Кулына курчак тотып, аңа матур-матур күлмәкләр тегеп уйныйсы урында Хадимә дә башка яшьтәшләре кебек үк басуга эшкә чыгып китә. Әтием сугышта үлде. Барып керү белән үлде мәрхүм кәем. Суслан герза дранак интекте. Сугыш башлану белән фронтка киткән әтиләрен дә бик иртә югалталар алар. Әниләре бер ялгызы 2 бала белән тол кала. 11 яшьле сугыш башланганда onda çıktık, basığa, erim utarga, bilsen utarga, apşık utarga sahraları indirdi, tangılık bilmediler. Җәйге шырларда колхозда эшләп Хадимә 7 классны тамамлап почтада эшли башлый. 3 ел шунда эшләгәннән соң аны хисапчы ярдәмчесе итеп билгелиләр. Биредә дә тырышып хезмәтенә сүз тигермәслек итеп эшли кыз. Депутат итеп сөйләделәр дә, о советы секретарь булып эшләдем 3 ел. Тагы зикретка чыктым. Ondan o saveti Mihailovka'ya koştu da ben onda çıkmadım yanından. Ondan türlü işlerde yürüdüğünde uğrak bilen bırşaklar aldık, şalgı bilen bırşaklar şaptık indi. 17 yaşında Хадимә апаның кызы инҗе авырый башлый. Бу аның мөси мәктәбендә укыган вакыты була. Хәтта йөри алмый, аягына баса алмаучы кызына табиблар өметсез дигән тамга куеп җибәрәләр. Бала кайгысыннан аранырга өлгерми, укытучы булып эшләүче сеңлесе Рәүлә йөрәк авыруыннан 42 яшендә дөнья куя. Аның ул кызы ятим кала. Худай Тәгалә тырышлык бирсен, сабырлык бирсен, ишан-сау эшләсеннәр. Эшләгән кеше ачса үлми, хәерсез дә булмый. Кызының 2 кызы, кияүе, сеңлесенең балаларда һәр вакыт кайтып ярдәм итеп торалар. Фәрдә Гантинова, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.